сөйләп бирсәгез иебезгә, кыскача. Менә безнең бөтен Россия тарихында билгеле булган, халык телендә Әби патша юлы дип йөртелә торган, Себергә салынган, шушы бөтен Россия халкы кул хезмәте белән таш түшәп салган юл безнең җирлегебездән менә шуннан Казан ягыннан Карадуганга кайтып төшеп, Балтач аркылы, Норма белән Карелияны аерып тора торган юл аркылы Малмыжга таба төшеп китә. Һәм бу юлда инде безнең бик күп тарихи вакыйгалар билгеле. Мин үзем Пугачев восстаниесен өйрәнү чорында шундый вакыйгага тап булдым. Безнең шушы җирлек территориясеннән, Чапшар авылыннан, Норма Салавыч авылыннан баш күтәреп чыккан кешеләр шушы территориядан сөргөнлеккә сөрә торган полякларны коткаралар. Менә шундый тарихи вакыйгага тап булдым. 200 кешелек пленныйларны сөргөнгә сөрелеп барыла торган коткарып, аларны кире үзләренә озаталар. Бу юл шушы сөргөнгә сөрелүчеләр юлы. Сөргөнгә сөрелүчеләр юлы. Бу Себергә йөри торган бөтен Россия территориясеннән бердән-бер юл. Ул элегрәк Марый якларыннан салынган була. Шуннан соң аны сазлыклардан ниләрдән качу өчен әз генә көньяккарак күчерәләр. Бу берничә тапкыр, берничә этапта салына. Менә бу инде иң соңгы Себер юлы.